Яңамалыклы районы Абдреева авылында гомер кичерүче кадерле әниебез Галимова Сания Хатибулла кызын 80 яшьлек юбилейлы туган көне белән котлап, Самара шәһәреннән кызы Гөлсинә, кияве Ришат, оныгы Ринат тапшыруыгызга җылы эчтәлекле котлау хаты язарга булдык. 1941 елның 15 сентябрендә гаиләдә 4нче бала булып, газиз кешебез дөньяга туган. Мәктәпне бары 7нче сыйныфны гына тәмамлап, авыл баласы фермага эшкә китә. Озак еллар авыр хезмәттә сыер савучы, бозаулар караучы булып эшли. 1962 елны ул үзенең тормыш иптәше Газиз әтиебез Галимов Юсупны очратып кияүгә чыга. Кадерле кешебезнең матур яшәү нәтиҗәсе буларак 3 баласы, 4 оныгы һәм 6 оныкчалары бар. Олы өлгеләребез булып, газиз кешеләребез менә инде 59 ел бергә гомер кичерәләр. Әни, барыбыз өчен дә ул иң яраткан кеше. Бар дөньяда да бары бер генә булган улуг зат. Ул безгә гомер бирде һәм без бәхетле булсын өчен бар гамәлен кылды. Әни, һәр балаңның беренче кыюсыз адымнарын ясаган чакта яратып әйткән беренче сүз. Әни, авырсынып, ләкин бик яратып һәм тырышып, ижекләп укыр өчен җыйган беренче сыйныф укучысының сүзе. Кемне соң беренче итеп күрә һәм ишетә бу дөньяга килгән сабый? Әлбәттә, әнине. Әнинең тавышы назлап бишек җырларын көйли. Әнидән нәрсә ул яхшы, нәрсә ул кыйты, явызлык һәм дөреслек төшенчәләрен беләбез. Әни һәр чак баласы янында, авыр мизгелләрендә дә, кәеф төшенкелегендә дә, шатлыгында да ул гел янәшә. Әни иңенә башыңны куеп, җылылыгын татырга гына ни җитәсең? Әни ул төннәрен йокламаган фәрештә. Әни безнең янәшәбездә гел булды. Дуслар белән мөнәсәбәтләр булдырырга, кирәк чакта киңәшләр бирергә дә ул яныбызда иде. Әни бүген дә бар хаталарыбызны гафу итеп, дөрес юл күрсәтергә ашыга. Син күрмәгәндә генә күз яшын сөртеп алып, йөзеңә карап елмая. Әниебез безнең иң гүзәлләрдән гүзәле, кадерледән дә кадерлесе. Бу дөньяда бар булуы өчен, безне балам дип иркәләп яшәтүе өчен аңа 1000 рәхмәтләр укып, алдында түбән генә башыбызны иябез. Котлыйбыз әни туган көнең белән, шын йөрәктән рәхмәт җиткереп. Килсә әгәр хәлебездән безнең бар галәмне бирер идек сиңа китереп. Нинди сүзләр табыйк котлар өчен, ничек сиңа сөям диек. Я бер Алла, озын-озак еллар иркәләп әни дип дәшиек. Алтындай син безнең әнкәебез, котлы булсын матур бәйрәмең. Җырга үреп сиңа тапшырабыз изге теләкләрнең бәйләмен. Сөякләнгән назлы кулларыңны, әнкәй, бүген килә үбәсе. Ял ит инде авыр чаклар үтте, диеп килә сиңа әйтәсе. Күпне күрдең, газиз әниебез, сәламәтлек булсын янәшә. Бары хөрмәт һәм мәхәббәт белән бала оныкларын гелдәшә. Гомер юлың олы китап сыман, бик катлаулы булган, бик авыр. Әмма ләкин шуңа карамастан син калгансың түзем һәм сабыр. Котлы булсын гүзәл юбилеең, 100 яшькәчә яшә бәхеттә. Хәлебездән әгәр килә калса, без утыртыр идек сине тәхеткә. Кадерле Сания Хатибулловна, балаларыгыз юллаган матур теләкләрне шундый ук күркәм җыр дәвам итә. Бәхетле булыгыз. Шатлыкларың торган
nurlı yüzlerine ak yallığın bigrak kilişe bir şılmalı sin bulayı da matur hadi kulmek kigen kilişte eniyimnin tuğan günü bugün yarar indi enli yalama unutmadım nişe ide bırakayım ya bir yılma ya bir sığlama eniyimnin tuğan günü bugün yarar indi enli yalama unutmadım nişe ide bırakayım ya bir yılma ya bir sığlama. Күчтәнечләр белән табын тулды, куанычлар күбрәк ананда. Җаныбызга җылы кояш булып, яшәми шулай һаман